Assalamu alaikum qardaşlar. Шейх Абдурразак ибн Абдул-Мухсин деген ғалимның китабын дауам етебіз 23-сі биттің ортағынан. Біз ошы хадисті тоқталып қалғайнық. Ас-сияму ли ва ана аджзи бих деген Аллах Тағала ураза менің өсін, яғни менің өсін тотыла һәм мен өзім кешіге әжірін савабын берімін деген бір хадис құдсида. فينبغي على المسلم أن يحافظ على صيامه أشد المحافظة deyilген. Мұсылман өзінің уразаһын бик нык хақларға тиеш. وفي الحديث الآخر يقول عليه الصلاة والسلام. Тағы бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шулай деген. للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. Ураза тұтусы кішінің екі шатлығы бола. Бірігі аузын асқанда, икіншісі Раббын осыратқанда. Саяфраху сайым фархан азиман андама ялқалла. Раббын осыратқанда, яғни тігі дүнияла, қиямет күнінде ураза тұтусы бик нык шатланасақ, яумал қияма, қиямет күнінде. Лианна Аллах Джалла ва аля а'адда лис-сайимина аджран азиман ва савабан джазилан. Сөнки Аллах Тәала ураза тотучыларга бөек әҗр һәм мул савап әзерләгән ди. Бәл инна Аллах Тәала кад хассаса лис-сайимина бабан ядхулуна минху ила аль-джаннати юсамма бабар-райян. Хатта ди Аллах Тәала ураза тотучы кешеләргә айрым ишек әзерләгән җәннәткә керер өчен һәм был ишектең исеме Ар-Райян. Был хадистә әйтелгән бит. Кама сабат залика фил хадиси сахих. Был сахих хадистә әйтелгән. فعلى المسلم أن يعتني بهذا الأمر من أول الشهر إلى نهايته. Һәм уразаһын һаклауда, уразаһын яхшы итеп тотуда мөселман бигрәк тә игътибарлы булырга тиеш. Ураза айының башынан азагына тиклем ди. Ван ясума иманан ва ихтисабан. Тагы кабатлана шу хүзләр иман менән, ихтисаб менән, ягъни зур өмет менән уразаһын тотырга. Иманан биллаһи ва би аннаху субханаху аужаба алейна ас-сиям. Иман менән, ягъни Аллаһ Тәгаләгә ышанып, инанып, һәм Аллаһ Тәгалә үзе безгә ошо уразаны фарыз кылган дип ышанып тотабыз. Ва ихтисабан фи найли ас-саваб вал аҗр. Һәм өмет итеп, ихтисаб, өмет менән савабыбызды, әҗребезне аласакбыз дип. Артабан ثم إن من الأمور المهمة التي ينبغي أن نعتني بها في شهر رمضان أن نكتسب منه وفيه ومن خلاله تقوى الله. Шулай ук, бында галим ханап киткән бит инде, нинди эшләргә игътибар итәргә тиешбез без ураза Рамадан айында ди. Ошы эш аркылы, ягъни ураза тоту аркылы без тақва дигән сифатты үзебездә булдырырга тиешбез ди. Тақва. Тақва дигән сүз без русча нисек тәрҗемә итәбез? Богобоязненность дип. Хүзлектәрдә тәрҗемә итәләр булай. Китаптарда. Ләкин буның был сүзнең мәгънәһе әлбәттә киңрәк, моның турында айрым һөйләргә булыр иде, ләкин тақва дигән сүзне булай гына исә калдырыгыз. Башкорт телендә таралып китһә бик яхшы булыр. Коръани сүз хадисләрдә еш кулланылган. وهذا من أهم ما شرع الصيام لأجله كما قال الله تبارك وتعالى. Һәм был сифат тақва, тақвалык сифаты бит. Әйткәндәй, диндарлык дип тә кай вакыт без кулланабыз бит инде бит. Башкортса диндарлык, тақва, тақвалык Аллаһ Тәгалә алдында дөрес мөселман була белү. Мана шул сифат ул уразаның төп сәбәпләренең бере, кардәшләр. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә үзе әйткән. Был Әл-Бақара сураһында аят أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey iman keltirgәннәр, һезгә ураза язылды, ягъни фарыз кылынды. Һездән алдагы булган өммәттәргә
фарыз кылынганы кебек, лааллакум ни өчен шул максат менән таттакун һез тәкъвалы булырһыгыз дип. Ягъни үзегездә тәкъвалык сифатын арттырырһыгыз дип ураза һезгә фарыз кылынды. فبالصيام وأداء هذه العبادة يسلك المسلم مسلكا عظيما. Ураза аркылы ошо гыйбадатты үтәү менән мөселман бөек юлга төшә. Яслуку мәсләкән азиман, бөек юлга төшеп китә ураза менән. Васабилан мубаракан, мубарак юлга, бәрәкәте булган юл. Юадди бихи иля тақваллах. Был юл Аллаһ Таалага, Аллаһ Таала алдында тәкъвалыкка илтә. Ураза. Фассияму фурсатун лака литатазаввада мин зади тақва. Һәм ураза ул шундый форсат, уның аркылы һин тәкъва азыгын аласакһың, үз итәсәкһең, арттырасакһың. Мына зад дигән сүз, кардәшләр, гарәп телендә ул юлга алына торган азык, провиант дип тәрҗемә итәләр руссага. Кеше юлга сыгыр алдыннан билдәле азык, һыу ала бит инде. Ошо нема зад дип атала. Тазаввада дигән кылым, ягъни юлга әзерләнеп азыктарды алу мәгънәһе. Иң кәрәкле нәмә юлда ул ниме? Тақва. Коранда әйтелгән шул бер аятта, валитакуна минал муттақин, ки кеше тәкъваллардан булһын. Ваттақва. Бында тақва дигән сүзнең тәгърифе, определениеһе китерелә. Хия ан таъмала би таатиллах ала нурин мин Аллах. Аллаһ Тааланың итәгате менән эш итү. Тақва. Ала нурин мин Аллах. Аллаһ Тааланың нуры менән. Нуры тимәк бәрәкәте, тәүфигы, гыйлеме һәм башка мына шундый сүзләр. Аллаһ Таала һине юнәлтә, ягъни тарджу саваб Аллаһ ва ан татрука маъсият Аллаһ. Ала нурин мин Аллаһ. Ошо нур аркылы һин Аллаһ Тааланың савабын өмет итәң, эзләйһең. Һәм гөнаһтарны калдыраһың. Тахафу иқаб Аллаһ. Һәм Аллаһ Тааланың газабынан, язалауынан куркаһың. Ана шул тәкъва. Тәкъва дигән сүзгә әлбиттә төрле тәгърифтәр китерергә булыр иде, аңлатмалар, ләкин монда береһе генә китерелгән. Гомумән алганда, тәкъва ул бар изге эштәр. Аллаһ Тааланан курка белү, Аллаһ Тааланың кушканы буенча эшләү, гөнаһтарны калдыру, ул тәкъва. ولنقف قليلا لنتأمل كيف أن الصيام يحقق للعبد التقوى. Әйҙәгеҙ саҡ ҡына туҡталып китәйек. Нисек ураза кешелә тәҡва сифатын булдыра, тип бында ғалим әйтә. Ва ятазавваду мин хилалихи бизади тәҡва. Тәҡва аҙығын юлға нисек йыя кеше ураза тотоп. المسلم على مدار العام وطول السنة اعتاد في النهار على أمور ألفها. Мосолман мына ел әйләнәһенә, ел буйы ул ниндидер билдәле эштәргә өйрәнеп китә, көндүз эшләнә торган. Мәсәлән, على تناول الطعام والإفطار في الصباح. Мәсәлән, ризык ашай, иртан саҡ ниндидер нәй була бит инде, ашы була. واعتاد على تناول الطعام الغداء. Һәм шулай көннең уртаһында ла ул ашап ала. Русса әйткәндә обед. واعتاد على أنواع من المشروبات. Һәм шулай ук төрлеләрне эсә, бигрәк тә безнең заманда ул һыу, сок һәм башкаһы. أصبحت في يومه أو في أيامه أمرا معتادا مألوفا. Һәм был нәмәләр безнең ғәҙәткә кереп киткән эштәр була бит инде. Ысынлап та без буларның барыһын да эшләйбез, хатта уйлап та бирмәйбез. Ябай гына ниндидер эштәр, ләкин мөһим, без уларга өйрәнгәнбез.
لكن هذه المألوفات التي اعتادها ما إن يدخل عليه شهر رمضان إلا ويتركها. Lakin Ramazan ayı kirdimi biz oşu özüz öğrenip gitken işlerdi kaldırabız.